Бурмалы һәм катлаулы трасса Комлы юл күнегүләр полигонында шартлар шын шүлдәге кебек. КамАЗ мастер пилотлары Эдуард Николаев һәм Андрей Каргинов хәзерге вакытта автомобильләрне сыный. Безнең иҗат төркеме сынауны беренче булып үтте. Машинаны дәрәҗәле узышчы йөртә. Рульдә Dakar 2022 раллиның көмеш призеры Эдуард Николаев. Без К3 модельле йөк машинасында барабыз. Антон Шибалов бу автомобиль белән быелгы Dakar раллиендә 3нче урынны яулаган иде. Без утырган йөк машинасының иң зур тизлеге сәгатенә 140 чакрымга җитә. Пилот Эдуард Николаев ТНВ каналы өчен техниканың бар көч һәм мөмкинлеген күрсәтергә булды. Гадәттә мондый тест-драйвларны ул президент өчен Дакарга китер алдыннан үткәрә. Бүген безнең белән ул автомобилен 15 минут сынады. Ә кайвакыт экипажга руль артында 6 сәгать булырга туры килә. Пилотның карашы трассада, ә уенда 6 июльдә Әстерханда старт алачак ярышлар. Как только закончился Дакар в этом году, команда... Дакар тәмамлануга ук безнең команда киләсе ярышларга әзерләнә башлады. Безнең өчен Ефәк юлы ул әлбәттә катлаулы сынаулар полигоны. Мин беренче тапкыр Ефәк юлында 2009 елда катнаштым. Старт Казанда, финиш Ашхабадта булды. Күрше КамАЗда безнең хезмәттәшләребезне Андрей Каргинов йөртә. Ул шулай ук Ефәк юлы раллиендә катнашырга әзерләнә. Понятно, сложная ситуация. Бөтен дөньяда, илдә безнең командада катлаулы хәл. Шуңа да карамастан без бирешмибез, түземсезлек белән стартларны көтәбез. Быел маршрут үзгәрде. Ул җиңел түгел. Әйтик, Кавказда бурмалы юллар, таулар, автомобиль белән узу кыен булачак. Ташлы юлдан тәгәрмәчне тишмичә үтә алу мөһим. Ефәк юлы раллиның йөк зачетында 4 экипаж катнашачак. Эдуард Николаев һәм алтын бедуин иясе Дмитрий Сотников К5 модельле яңа йөк машиналарын йөртәчәк. Андрей Каргинов экипажы үзенең ышанычлы икәнен күрсәткән КамАЗда, ә Сергей Куприянов газ-дизель ягулыгындагы автомобильдә узышачак. Подготовка идет полным ходом. Әзерлек бик түгел алып барыла. Без вакытка сыешабыз һәм 3 июльдә машиналар Әстерханга юл тотачак. Ярышларда катнашканнан соң командада яңа техник идеяләр туа. Әйтик, узган Дакардан соң автомобильләрнең ышанычлылыгын яхшырттылар. Дизель системасының элементларын үзгәрттеләр. Илмә такталарына ныгыттылар. Әгәр элек кайбер детальләрне Европа һәм Америкадан алып кайтсалар, хәзер импортны алыштыру эше бара. Алабуга районыннан һәм Ярчаллыдан Гөлнара Миңнеханова, Александр Лихачев, Яңа гасыр каналы.